Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesinin koruyasız efirde yanılıklar шығарылышы студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта 2025 yıl davamında boşqarılған işlerine barlarбыз. Жерлікті түзіліш түзіклендіру işleri кең қылаш білен алып барыла. Кең көлемді ремонт түзіліш işlerin boşqarырға hükümet программалары ярдәм ите. Быйыл біздің район 23 hükümet программасында қатнашты. Районда төзелеш ремонт эшләре быел да киң кылыш белән дәвам итте. Бу эшне Татавтодор җәмгыятенең Мөслим участогы башкарды. Третий объездной дип йөртәбез, Рыстан кирип китеп, Әлмәт юлына чыга торган юлда тулысынча безнең асфальт җәяләчәк. Безнең икенче объездноебыз бар. Анысы инде урожайный объездноеннан кирип китә торган һәм аэропорт микрорайонына чыга торган объездной бар. Анысында инде безнең асфальт эшләре төгәлләнде. Кояшлык ял паркына керү өлешендә ремонт төгәлләнде. Мөслим авылының Банык урамында җәяүләр кичү эшләнде. 3нче урау юлын асфальтлау да тиз срокларда башкарылды. Нижний свайлар дигәндә күптән башланган основанияларны күптән ясалган инде, ясап киләләр. Без артына асфальт салып барабыз. Кирәкле юл, бөтен техникалар авыр. Шуңа шәһәр эченнән җиткән чимыннан әйбәт инде катны җил була. Мөслимдә төзелеш һәм ремонт буенча 20дән артык хөкүмәт программасы эшли. Социаль яклау бинасында Татарстан Республикасы хезмәт һәм мәшгульлек үзәгенең Мөслим бүлеге эшчәнлек алып бара. Быел бүлектә кадрлар милли проекты кысаларында комплекслы модернизация эшләре башкарылды. Безнең бу кабинетка килеп керү белән цифрлы сервислар урыны булдырылган. Монда безгә мөрәҗәгать иткән гражданнар үзләренең шәхси логин парольләре белән эшләгәндә килеп, өйдә компьютерлар булмаган очракта бездән услугаларны шушы компьютер артында ала алалар. Күп фатирлы йортларга капиталь ремонт программасы буенча 9 йортта ремонт эшләре барды. Республикада нәтиҗәле эшләүче программа нигезендә Красноармейская, Пушкин, Вахитов, Тукай кооператив һәм Банык урамнардагы йортларга ремонт үткәрелде. 9 күп фатирлы йортта ремонт эшләре башкарыла. Фасад ремонтлары, электр шилтерләре яңарту һәм салкын су шилтәрен яңарту. Эшләр график нигезендә 15 августка төгәлләнү каралган. Капиталь ремонт программасына кергән барлык йортларда да эшне Рәсим Шәриевнең Строймус оешмасы башкарды. Мөслим күперендә җәй әйләнәсе эш дәвам итте. Акыйлгас аша салынган төп күпердә төзекләндерү эшләре башланып, 16 июньдә күпер ремонтка ябылды. Ак күпере ябылу сәбәпле җиңел автомобильләр Мәлләтамак һәм Наратост авыллары аша йөрде. Мы приступили к работе, так, если не ошибаюсь, в середине июня. Вот, по графику у нас до морозов, получается, уже асфальтные работы надо нам закончить. 30 октябрьдә Мөслимдә тарихи вакыйга булды. 4 ай дәвам иткән ремонттан соң тантаналы төстә күпер ачылды. Ярты гасыр инде күпер район халкына гына түгел, күрше районнарга һәм республикаларга да туры хезмәт итә. 1970 елда төзелгән күпер хәтта районыбызның беренче гербында да сурәтләнгән. Моңарчы җыелма тимер бетон плитәләрдән торган күпер монолит плитәләр белән эшләнде. Яхшылыкка бик тиз өйрәнәбез. Менә шушы күпернең шөкер шакырларын ничә тапкыр сүккән бездер инде иткәндә үткәндә. Шушы күпер ябылганнан соң без бу күпернең ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен аңлап, бу көнне инде көттек. Менә халык җыелганнан гына да күреп була. Монда бит инде гел әле оешмасында эшләми торган кешеләр дә, Мөслимдә яшәүчеләр, хәтта авыллардан да килеп, әлеге Мөслимебездәге булган әһәмиятле вакыйга белән уртаклашырга килгәннәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы район икътисадын тулыландыручы төп тармакларның берсе булып тора. 2025 елда авыл хуҗалыгы өчен сынаулар күп булды. Хәер, авыл хуҗалыгында бер елның да җиңел булганы юктыр. Язның иртә килүе, аннан чамадан тыш суыту, урып җыю җиткәч, яңгырлар башлану барысы да авыл хуҗалыгы өчен зур сынау. Шулай да аграриялар бирешми, авырлыкларны җиңеп, югары уңыш алуга ирешә. Кыйынлыкларны җиңеп алга атлыйлар. Ел дәвамында районыбызның авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре матур эшләре белән сөендерделәр. Булачак уңышка нигез алдагы елда ук салына. Шәшүлек орлык шөкер үзебездә ук җитештерелә. Кыр эшләрен өзлеклекләрсез башкаруда техниканың төзек булуы да мөһим. Махсус комиссия район авыл хуҗалыгы формированиеләренең язгы кыр эшләренә әзерлеген тикшерде. Хуҗалыклар әзерләнгәннәр. Әле карап итәрәсе җирләре бар. Фактически хуҗалыклар 90%-ка язгы шәшү эшләренә әзер, ашламалар кайткан, семинарлар әзер. Иртә килгән яз игенчеләрен апрельдә ук басу кырларга чыгарды. Туганьяк агрофирмасы уңганнары беренчеләрдән булып дым каплатуны төгәлләде һәм 17 апрельдә язгы шәшүгә кереште. Шул дым каплату өстендә эшләрне тәмамладык та керештек язгы кыр эшләренә шәшүгә. Шәшү агрегаты язгы будай шәшүендә шәшәләр. Көзге будайларны
Икенче катка тоже кирдек тукландыруга. Ислам хуҗалыгының җир биләмәләре 10 000 гектар тәшкил итә. Хуҗалык эшне максималь тизлектә минималь технологиялар кулланып башкарды. Бүгін күндә безнең басуларда 7 чәчкешебез эшли, үзебез ясаган чәчкешләр. Шуның 4-се инде яңа төр чәчкеш дибез инде. Үзләрен инде бик производительне күрсәттеләр. Көнгә инде 100 гектардан әзрәк чәчмиләр һәрберсе дә. Чәчүлекләрне кабул итү белгечләрнең хезмәтенә бәя бирү ул. Чәчүлекләрнең үсешен, торышын бәяләү буенча махсус комиссия эшләде. Язгы кыр эшләре чорында 58 500 гектар мәйданда чәчү башкарылды. Игеннәр мотор булып күтәрелеп килә. Чәчүлекләрнең торышына караганда да һәм булган һава шартларын исәпкә алганда да бик уңай һәм мотор зур уңыш алырга мөмкинлекләр бар икәне күренеп тора. Район умартачылары да киңәшләшеп эшли. Быел Дусай авылында умартачыларның республика күләм семинары да узды. Ул районыбызда умартачылык юнәлешенең үсештә булуын күрсәтте. Умартачылык белән үзем белгәннән бирле инде. Ныклап эшләмәсәм дә барыбер килер умарта тоттылар. Умарта барабыз, умарта арасында үстек. Монда инде 2003 елдан үзем барым, бер-беребез белән киңәшләшәбез, бер-беребезгә акыл сатабыз. Игенчеләр өчен җаваплы чор урып җыюга беренчеләрдән булып Туганьяк һәм Намус агрофирмалары Исламов крестьян фермер хуҗалыгы кереште. Район башлыгы Альберт Хуҗин урып җыю эшләренең барышы белән даими танышып торды. Бүгенге көнгә хәтлек булган һава торышлары инде безнең яңгырлар, җыллар булды. Аннан соң аның өстенә безнең инде авыл хуҗалыгында эшләүче оешмаларыбызның профессионализмы һәм инде аларның шундый эшкә булган карашлары аркасында менә бүгенге күреп торасыз шундый матур басулар. Туганьяк агрофирмасы хезмәтчәннәре кайбер басулардан рекордлы күләмдә уңыш җыйып алды. Гектар биреме 70 центнер булган басулар да булды. Туганьяк агрофирмасында инде барлыгы 17 000 гектарда чәчүлек җирләре бар. Аның инде бүгенге көндә көзге культуралар алынып бетте. Сәктә була. Бүген инде язгы культураларга керештек. Язгы культуралардан безнең язгы будай культурасы ул 5600 гектарда чәчелгән безнең. Урып җыюга беренчеләрдән булып керешкән Ислам фермер хуҗалыгы эшне беренче булып төгәлләде дә. Бөртекләрнең уңдырышлылыгы һәр гектардан уртача 35 центнер тәшкил итте. Урып җыюны югалтуларсыз уңышлы тәмамлау уңаеннан хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов район башлыгы Альберт Хуҗинга быелгы уннан пешерелгән беренче икмәкне алып килде. 2025 ел җиңел булмаса да, аграрийлар сынатмадылар, яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Киләсе елларда уңышлы булсын. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Илдә махсус хәрби операция башлангач райондашларыбыз бер йодрыкка тупланды. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә 400-гә якын райондашыбыз катнаша. Махсус хәрби операция барышында 50-гә якын райондашыбыз батырларча һәлак булды. Узган атнада егетләребезгә 33-нче тапкыр гуманитар ярдәм илтү оештырылды. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Махсус хәрби операция зонасына ярдәм озату, ярдәм туплау райондашларыбызның яшәү рәвешенә әйләнде. Махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм илтеп кайткан егетләребезне райондашларыбыз һәр вакыт сөенеп каршы ала. Үз теләкләре белән бөтен районны уятып, безнең белән берлектә инде менә булган һәрбер алар итәләр. Үзләренең вакытларын сарыф итеп, аларның да яңа елда эшләре бардыр, гаиләләре белән дә булырга теләкләре бардыр. Ләкин алар менә шул изге юлны сайладылар. Аларга бик зур рәхмәт. Ишен-сау юлларында йөрсеннәр. Махсус хәрби операция башлангач, 300-гә якын гуманитар ярдәм итү оештырылды. Солдатларга шактый күп техникалар, мичләр, караватлар, окоп шәмнәре, маскировка шелтәрләре, тәгәрмәчләр һәм башка бик күп кирәк яраклар алып бардылар. Безгә җибәрәләр Казандагы волонтерларыбыз җибәрәләр Башкортстан ягыннан да китерделәр. Җәлил китерде, Ознакай китерде. Бөтен үз күмәкләшеп менә шулай итеп егетләргә күчтәнәч әзерләдек. Гадәттәгечә Мөслим күчтәнәче коробкасын әзерләдек. Ул безнең ассорти инде, анда бөтен әйберләр бар. Ансын любой солдатка бирелә, Мөслим генә түгел, кемгә эләкми, кем очрый юлда, шуңа бирелә дигән сүз инде. Бу баруда инде медикаментлар алып барабыз, техникалар алып барабыз менә. УАЗик машиналары, 2 Нива, 2 УАЗик һәм прицеп алып барабыз. Аннан соң инде блиндаж ясарга такталар, агач материаллар, саморезлар, кадаклар, чөнки хәзер бөтен әйбер җир астына ясалына. Маскировка сеткалары, медикаментлар инде, аннан соң генераторлар, болгаркалар, сваркалар, егетләр нәрсә сорады, шуны алып барабыз. Спальный мешоклар бар инде безнең. Һәм әзер күчтәнәчләр инде, аларга инде бүгенге көндә күңел җылысы кирәк. Шуны бер фурт алып барабыз.
Ватанны саклаучылар елы һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Мөслим лицейында якташларыбыз Ватаныбыз геройлары исемле экспозиция ачылды. Экспозиция мәктәпнең 2нче катында урын алды. Ул шушы мәктәптә белем алган. Бүген махсус операциядә катнашкан геройлар, хәрби бурычын үтәгәндә батырларча вафат булган егетләр, фронтовик укытучыларга багышланган. Бүгенге көндә 1941-1945 еллардагы хәрби вакыйгаларын үз күзләре белән күрешләр саны кими бара. Без үсеп килүче яшь буын, үз гомерләрен, сәламәтлекләрен биргән, дошманнарны җиңгән кешеләрне белергә һәм истә тотарга тиеш. Украинада махсус хәрби операция башлану белән курку белмәс ир-егетләребез илебез сагына басты. Алар бүгенге көндә үз бурычларын намус белән үти. Районыбызның шактый егете бүгенге көндә фронтта. Шулай ук махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган егетләребез дә бар. Мемориаль комплекста махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышлап стела ачылды. Мен махсус операциядә катнашам. Пограничник Брянский ягыннан. Брянский пограничник управление ФСБ России. Отпуска кайттым. Шушы тантанага килдем горурланып. Враг будет разбит, победа будет за нами. Махсус хәрби операция башлангач күп кенә ир-егетләр илне якларга алынды. Райондашларыбызның күбесе үз теләге белән илебезне сакларга китте. Марат Мәгалимов та шундыйлар рәтендә. Ул аягы яраланып, демобилизацияләнеп туган ягына кайтты. 2023 елның октябрь айында киттем, үземнең желание белән инде ватанны сакласы килде. Январь айында штурм вакытында яраландым, аякны өшетеп, аягымны кистеләр дә, все кайттым инде инвалид белән. Мөслимнең мизгел яшьләр үзәгендә герой әтисе исемле күчмә фотокүргәзмә ачылды. Әлеге республика күләм проект ватанны саклаучылар елына багышланган. Үзеңдә булган әйберлегенә кемгәдер биреп тапшырып итеп булды. Менә монда булган безнең хөрмәтле әтиләребез, Сарвизана шулар арасында. Это те люди, которые воспитали настоящих героев. Те, кто все, что у себя было, смогли передать. Хәрби операциядә катнашучы һәркем безне, безнең илне яклый. Шуңа күрә андагы һәркемгә булышу безнең бурыч ди. Махсус хәрби операциягә ярдәм әзерләп узатучылар. Мөселман кардәшләрнең матди ярдәме белән егетләребез сораган әйберләрне ясау өчен өстәмәләр кайтартып торабыз, заказ бирәбез. Госпиталь өчен урын җир әйберләре, эшкә киемнәр, салфеткалар, тузлы бәйләүчләр, медицина кирәк-яраклары туплана. Мөслимәләр җыелышып, дугалар кылып, салаватлар әйтеп, матур теләкләр теләп, кордуш, узак яна торган шырпылар ясыйлар. Игелекле ярдәм дәвамлы булсын. Ярдәм җыюда катнашкан һәркемгә саваплары кайтсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районда 6 урта, 10 төп, 2 башлангыч мәктәп, 12 балалар бакчасы, сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен интернат мәктәп, 3 өстәмә белем бирү оешмасы эшли. Мәгариф учреждениеларында 400-гә якын укытучы һәм 76 тәрбияче хезмәт куя. Мәгариф хезмәткәрләре ата-аналар белән берлектә балаларга төпле белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә нәтиҗәле эшлиләр. Мәгариф өлкәсенә Гөлназ Җәлилова күзәтү ясый. Районыбыз мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында 2700 бала белем һәм тәрбия ала. Быел да укучыларыбыз һәм мөгаллимнәребез сынатмады. Мөслим гимназиясеннән Нәргизә Авзалова һәм лицейдан Мәдинә Мирзаханова химия фәне буенча бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырды. Халыкара региона республика күләм фән олимпиадаларында да укучылар сынатмыйлар. 95 призлы урын яуладылар. Соңгы 4 елда бу күрсәткеч 3 тапкырга артты. Мөслим урта мәктәбе укучылары һәм ата-аналар комитеты тату сыйныф серләре республика бәйгесендә катнашып җиңү яулады. Укучылар Анапаның Глобус лагеренә юллама белән бүләкләнде. Узган елга абсолют җиңүчен әзерләгән район буларак мөслимнәр быелгы финалистларны үзендә кабул итте. Алашка безнең бүтән ата-аналарда, балаларда шундый шат күңел белән, шундый дәрт белән катнашалар. Шушы финалга килүче балалар өчен узы җиңү дип мин уйлыйм инде. Укучыларга киләчәктә һөнәр сайларга ярдәм итү максатыннан мәктәпләрдә махсус юнәлешле сыйныфлар уңышлы эшләп килә. Агрокласс, педагогик класс, медицина классы, энерго классларда укучылар мавыктыргыч итеп белем ала. Хәзерге көндә 20 укучы укый. Без Әлмәт электр энергиясе шелтерләре белән хезмәттәшлек итәбез. Балаларга атна сайын Әлмәттән һәм безнең энергия шелтерләреннән
вәкилләр килә, лекциялар укырылган, мастер-класслар үткәрелә. Татарстанда татар теле һәм рус телләрен өйрәтүдә югары күрсәткечләргә ирешүче балалар бакчалары арасында Мөслимнең Карлыгач балалар бакчасы коллективы иң яхшы билингваль балалар бакчасы грантына ия булды. 13-нче елдан башланган киткән иң яхшы билингваль балалар бакчасы конкурсында без быел җиңү яуладык. Без инде беренче сынаны 15-нче елда алган идек, һәм инде менә быел тагын шушындый грантка лаек булдык. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә ел дәвамында берничә тапкыр республика күләм ярышлар узды. Анда мөслимлеләр сынатмады. Республика хөкүмәте ярдәме белән Мөслим гимназиясендә капиталь ремонт үткәрелде. 2003 елда сафка баскан бина быел беренче тапкыр төзекләндерелде. Мәктәп ачылганнан бирле алыштырылмаган ремонт кермәгән өлешләргә керде. Безнең отопление системасы алыштырылды. Тулысынча салкын су системасы, актовый спортзал түбәләре инде су үтәйді, яңгыр сулары инде аларда алыштырылып, косметик ремонт ясалды. Быел Мөслим лицейы хәрби патриотик юнәлештәге проект белән катнашып, Белем Россия берләшмәсе грантын отты. Бу грант кысаларында Мөслим лицейында уку елы башыннан ук матур чаралар уздырыла. Ел ахырында традиция буенча мәгариф хезмәткәрләренең һөнәр бәйгеләре узды. Ныклы әзерлекле педагоглар, балалар бакчалары тәрбиячеләре үзләренең осталыкларын республика күләмендә сынаячак. Быел инде конкурс ул үзгәрәк. Чөнки аның конкурсный испытание дип әйтгәндә, урысча итеп әйткәндә, аларда бераз үзгәрешләр бар. Элек инде анда тәрбия сәгате, дәрес күрсәтелсә, мастер-класс булса, быел инде дәрес һәм педагогик әңгәмә. Ел укучысы Мөслим егете, Мөслим кызы бәйгеләре Мөслим өчен уникаль конкурслар булып тора. Әлеге бәйге ел дәвамында укучыларны яңа җиңүләргә рухландыра. Әни белән заданиелар эшләдек, һәм менә финалга кердек. Мәгариф тармагы заманнан калышмый. Педагоглар яңадан яңа алымнар кулланып эшли һәм алга бара. Киләсе елда уңышлар китерсен. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сәламәтлек иң кыйммәтле байлык. Һәркем сәламәтлеген кайгыртырга, сакларга бурычлы. Хөкүмәтебез республика һәм район җитәкчелегендә халыкның сәламәтлеген яхшырту, аны саклау өчен төрле юллар эзли, заманча технологиялардан куллана. Төрле җиһазлар белән тәэмин ителгән спорт мәйданчыклары, паркларда халыкка хезмәт итә. Район хастаханәсенә яңа җиһазлар кайта. Сәламәтлек 5 еллыгы нигезендә үткәрелүче һәр чара халыкны спортка тарта. Мөслимлеләр һәрберсендә бик теләп катнаша. Сәламәтлектән дә зуррак бәхет юк дигән сүзләрнең хаклыгын, саулыгы какшаган кешедән дә ныграк аңлаучы юктыр. Шалага гемодиализга 7 райондашыбыз йөри. Машина 6 кешелек кенә. Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов гемодиализга йөрү өчен 8 урынлык яңа газель бүләк итте. Кемгәдер синең яхшылыгың файда китерә икән, нигә эшләмәскә? Мин бит соңгысын бирмим. Булдыралгач бирәсең инде. Булдыралмасаң әллә ишетеп дәвам итер инде. Урысча әйтмеш, может состояние души, может теге үзем шундыйрактыр инде. Кулыңа килгәч ярдәм итәсең инде. Быел хастаханәгә маммограф кайтты. Елга бер килүче мобиль комплекс барлык хатын-кызларны да тикшереп бетерә алмый иде. Үзебездә маммограф бу авыруларны вакытында ачыкларга һәм соңармыйча ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк. Гриппка каршы вакцина ясауга мөслимләр саллы өлеш кертә. Вакцина ясау өчен Шимал белән райондагы Шайка фермер хуҗалыгы тәэмин итә. Сәламәтлекне саклау өчен сәламәт яшәрү алып барырга, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Соңгы елларда Мөслимдә республика күләм ярышлары еш уза. Сәнәгать предприятиеләре һәм авыл районнары арасында Россия Федерациясе президенты кубогына узучы волейбол ярышларының зона туры Мөслимдә үтте. Анда Мөслим, Аксубай, Актаныш, Алексеевский, Түбән Кама, Яңа Шишмә һәм Сарман районнарыннан командалар катнашты. Бу ярышта күпчелек үтә зурлар студентлар арасында түгел, именно возрастной категория, шундый эшмәкәрләр арасында дип шутлана. Минимум 22 яшь кирәк монда, һәм площадкада бер кыз уйнарга тиеш һәр вакытта да иде. Волейбол буенча Татарстан чемпионатының зона этабы да Мөслимдә узды. Ярышларда республиканың төрле районнарыннан 13 команда көч сынашты. Хочу сказать, что очень неплохие команды последние годы и в призерах, и в победителях. Это Менделеевский район, Муслюмский район, Сармановский район, хорошая команда Арского района, Чуличинского района. В общем, 5-6 команд очень хорошие, ровные, показывают результат.
Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Әлеге мөмкинлекләрдән олысы да, кешесе дә бик теләп файдалана. Мөслим районы башлыгы кубогына узган волейбол турниры республикада беренче мәртәбә оештырылды. Ярышларның инициаторы район башлыгы Альберт Хуҗин үзе. Анда Татарстан Республикасы волейбол федерациясе вәкилләре, район башлыклары, спорт мәктәпләренең волейбол буенча тренерлары катнашты. Безнең районда бу бик таралган уен. Менә җомга көнне кич белән дә мин инде шактатып барыйм. Монда яшьләр, оешма җитәкчеләре, оешмада эшләүчеләр, тренерлар, администрациядә эшләүчеләр, без полный 3-4 команда булып уйныйбыз, шөгыльләнәбез. Яңа формат, беренче тапкыр үткәрәбез, без инде уйлыйбыз, елда шулай итеп үткәрәбез дип. Бәйрәмнәрдә йөгереш һәм велоярыш үткәрү матур традициягә әйләнде. Россия көне уңаена узган велоярышта 1000-нән артык райондашыбыз катнашты. Район башлыгы Альберт Хуҗин 14 яшы тулган бер төркем укучыларга Россия гражданинының паспортларын тапшырды. Без Бахауфлар гаиләсе, без Иске Вараштан килдек. Безнең яңа күпер ясадылар да, без шуннан чыктык. Сәпиттә бөтенебездә. Без безнең җиңүебезгә бик шат. Без һәр көнне апаебыз белән эшкә дә сәпиткә чыгып йөрибез. Спорт сөючеләргә яңа мөмкинлекләр тудыру максатыннан быел яшьлек спорт комплексында ремонт үтте. Стадионда утыргычлар алыштырылды, футбол коры өр-яңадан ясалды. Резин катлам белән эшләнгән йөгерү юллары җәрәхәтләнмәс өчен уңайлы. Йөгерү һәм футбол майданнарының яктыртылуы исә көннең караңгы вакытында да спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлек бирә. Спорт комплексын төзекләндерүдән соң ачу тантанасы кросс белән билгеләп үтелде. Фәридә Гайтдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим мәдәни чараларга бай район башка еллардагы кебек 2025 елда да районда мәдәни чаралар күп булды. Аларда халык актив катнаша. Ел сайын кабатланучы бәйрәмнәр белән бер рәттән бара тик Мөслимдә генә үтә торган чаралар да югары оешканлык белән уза. 2025 ел башында һәм ахырында Мөслимдә уникаль бәйрәм Җиз кыңгырау моңнары фестивале уздырылды. Әлеге фестивальгә кушылып киткән Казы мәсе бәйрәмендә Мөслим кунаклары һәм райондашларыбыз бик ярата. Татар халкында инде ул бик матур, күркәм күренеш булып күренә, атларны без яратабыз. Бик матур бәйрәм чарасы шундый. Рәхмәт оештырган кешеләргә. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов игълан иткән Татарстанда Җәй Республика проекты кысаларында Мөслимнең Пушкин урамындагы күп фатирлы йортлар ишек алдында үзенчәлекле зур бәйрәм булды. Мөслимлеләр яңа төр тамаша, ачык һавада иммерсив спектакль карадылар. Он такой авангардный, необычный спектакль, который поднимает важные социально-культурные вопросы. Әлеге проект кысаларында Мөслимдә тагын бер чара, безнең ишегалды яхшы күршелек фестивале узды. Ул киң күңелле күршеләрне, күршеләре өчен матур урыннар ясаучы ишегалды хуҗаларын бергә җыйды. 2004 елның декабрь аенда 171 домына күчтем. Шунда күчкәннән бирле мин үзебезнең и каршыбызда чәчкәләр үстердем. Баштарак алдагы яктагына утырттым. Сагыннан угловойны чәчкәгә каплап битердем. Мөслимдә татарлар, руслар, марилар һәм башка милләт вәкилләре йолаларны саклап, дус һәм тату яшиләр. Традицияләргә тугры калып, районда Раштуа, Мойшабу, Троица, Петрау, Ураза һәм Курбан гаете кебек милли һәм дини бәйрәмнәр зурлап билгеләп үтелә. Ежегодно мы проводим уже традиционные, ставшие для нашего села праздник Троицу. Игры, забавы. Готовим уху для нашего населения. Также мы печем наши замечательные блины. Милли бәйрәм Сабан туе авыл көннәре барлык җирлекләрдә дә оешкан төстә үтте. Мөслим Сабан туена кунаклар аеруча яратып кайталар һәм күңелле ял итәләр. Национальные традиции нашего народа, Татарстана, татаров наших. Вот. И хочу сказать, что это, наверное, праздник не только национальный, не только праздник Сабантуя, но это праздник встреч близких, родных, одноклассников. Поэтому пусть здравствует праздник Сабантуй. Мәдәни чаралар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы һәм ватанны саклаучылар елы булуын истә тотып оештырылды. Традициягә әверелгән әдәбият һәм сәнгать көннәре районда ел сайын зур оешканлык белән уза. 200-гә якын язучы, шагыйрь, журналист ел сайын районда барган үзгәрешләр белән танышып, укучылар белән очрашып китәләр. Ел сайын катнашабыз һәм бик Мөслим җирлеге ул һәр каләм әһле өчен, һәр хәлдә минем өчен шулай ул әдәби изге туфрак. Мондагы менә әдәби, мәдәни тормышны, шигырь белән тәрбияләнеп үскән балаларны, елдан ел яңарган һәйкәлләрне һәм Тукайга куелган һәйкәлләрне, мәчетләрне, гомумән мәгънәле
матур гамәлләрне күреп, без әлбәттә бик куанабыз һәм Мөслимнән чынлап торып рухланып кайтабыз. Районыбызда 3нче ел рәттән зур музыкаль чара «Ак-рок» фестивале узды. Балалар һәм яшьләр өчен Ямле Ык буенда оештырылган зур бәйрәмдә төрле шәһәрләрдән һәм районнардан 44 рок төркем катнашты. Яшьләргә бу бик зур мөмкинлек аралашырга, күрергә, үсергә менә без күреп торабыз. 3 ел эчендә ул музыкантларның уровеньнары берничә башка күтәрелделәр. Алар инде хәзер Башкириядан Казаннарга барып чыгышлар ясалар. Бер-берсеннән аралашалар. Менә безнең максат шул бит инде. Балаларыбызны берләштерергә һәм дөрес юлга өндәп җибәрергә. Яшьләр көнендә Мөслимгә мотоцикл сөючеләр Казан шәһәренең Мото-Татарин байкерлар клубы әгъзалары кунакка килде. Алар Мөслим йөрәге скверында яшьләр белән аралашты. В первую очередь подходить осознанно к выбору мотоцикла, да, то есть человек должен быть уже зрелой головой, должен быть остепенившимся, не должен гонять, не должен пытаться провести впечатление. Второе, обязательно подойти к выбору экипировки очень сконцентрированно. Мәдәниятне үстерү, аның киләчәген тәэмин итү юнәлешендә Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә зур эшләр башкарыла. Әлеге мәктәп укучылары һәм укытучылар көче белән әзерләнгән номерлар һәр чараның бизәге булып тора. Быел безнең сәнгать мәктәбенә барлыгы 78 укучы укырга килде. Һәм мәктәпкә инде без балаларны сайлап алу имтиханнары нигезендә кабул итәбез. Мөслимнең туган якны өйрәнү музее якташларыбызның иҗатын халыкка җиткерү өчен армый-талмый хезмәт куя. Ел дәвамында биредә дистәгә якын рәсем һәм кул эшләре күргәзмәләре эшләде. Монда безнең 34 рәссамның эше. Нәрсә кызык, менә мин шунда басып торам да күрәм, һәрбер картина артында рәссамның үзен дә күрәм. Алар кулланып басып торган кебек тоела. Китапханәләр дә халыкны агарту, рухи мәдәни байлыгыбызны саклау юнәлешендә зур эш башкаралар. Биредә районыбызда яшәүче каләм ияләренең яңа китапларына презентацияләр, язучылар һәм сәхнә осталары белән очрашулар еш була. Гади шофер булгачта мондай ук китаплар чыгармын дип башыма да килмәгән иде. Башта инде менә 2 шигырьләр җыентыгы чыгардым. Хәзер инде элек-электән мине әтиләр, әнкәйләр сөйләп килгән авылдагы кешеләрдән ишеткән, авылда булган һәм читтәрәк булган һәм булырга мөмкин булган әйберләрне җыеп язасым килеп китте. Районның мәдәният йортларында узган һәр чара тулы залларда уза. Ел саен бездә театр коллективлары куйган спектакльләр, смотр концертлары үз эшчәннәренең уйнауларын һәм чыгышларын алкышларга күмә. Мөслимдә ел саен нәниләрнең талантларын ачу максатында яшь бүреләр бәйгесе үтә. Созвездие йолдызлык фестиваленең сайлап алу этабында балалар зур түземсезлек белән көтеп ала. Сәгать мәктәптән килгән идек. Мин фортепианода шөгыльләнәм. Яңа елда районыбызда яшәүче халыкларның рухи мәдәни байлыкларын саклауда мәдәният учаклары, сәнгать мәктәбе, китапханә, мәдәният йортлары, музей хезмәткәрләренә уңышлар телибез. Гөлнар Җәлилова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, Миндрима Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.